Чираттагы кытлау сәлемебез Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл кыз Ямалетдинова Айсылу Газинур кызы каршылый. Шушы күркәм бәйрәме белән ихластан аны әтисе Газинур Фәимович, әнисе Әлфия Әнвәровна, абысы Рамил, апасы Гөлшат гаиләсе белән, апасы Гөлмәрьям гаиләсе белән, әбисе Мөнирә Мусиевна, бабасы Фәгим Зарифович кытлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Ноябрь айының 23-ен син кечкенәдән үк зарыгып көтеп ала идең балабыз. Туган көнеңне аеруча яратканыңны без барыбыз да беләбез. Шуңа алдан ук сиңа бүләкләр һәм теләкләр хәзерлибез елда. Быел да читтә калмыйбыз. Хак Тәгалә бүләге булып күкләрдән иңгән кыз баламны балалар туу йортында күкрәгемә кыскан мизгелләрем искә төшә. Шул кадәр кечкенә, йылавык һәм матур балабыз булып туды ул. Аны беренче тапкыр күргәч үк сылу йөзләренә карап, син Айсылу булырсың дип уйладым. Дөрес, айдан да сылурак җимешебез көннән-көн үсеп, буй кыз булып җитеште. Әле яңа гына 2010 елны мәктәп усагасын атлап кергән идең сыман балабыз. Бүген инде соңгы бик җитди уку елың. Бик тырышып, беренче сыйныфтан ук укый башладың. Нык яратып спорт белән дә шөгыльләндең. Безнең шатлыгыбыз да, горурлыгыбыз да булдың син балам. Кызыбыз барыбызга карата да бик игътибарлы. Ул хәлләрне дә белешә, кирәк кадәр ярдәм дә итә. Күзләребез генә тимәсен аңа. Мәктәптә дә ул дуслары арасында да, укытучылар арасында да хөрмәт ителгән шәхес. Алтыныбыз. Быелгы ел синең өчен иң мөһиме. Алда сине дәүләт имтиханнары көтә. Раббым, шуларны исән сау гына тапшырып, үзеңнең бишле билгеләреңне дәлилләп, алтын медаль иясе булырга да насыйплар кылсын. Без сиңа ышанабыз, син булдырырга тиеш. Алдыңда куйган максатыңа ирешеп, иң зур хыялың укытучы булырга да насыйплар итсен. Без хәлдән килгән кадәр сиңа ярдәм итеп, бар җирдә дә янәшәңдә булырга ышандырабыз. Кадерле балакайыбыз, котлы булсын синең матур туган көнең. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек. Озакламый, син Алла бирсә олы юлга чыгачаксың. Шуңа күрә якыннарың яныңда булган, һәр минутыңның ләззәтен татып яшә. Юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Фәрештәләр үзләре сине бар бәла кайгылардан саклап йөртсеннәр. Без сине бик нык яратабыз балакай. Кызлы кеше бик бәхетле диләр. Кызым белән мин дә канатлы. Минем өчен олы бүләк итеп, Ходай үзе сине яратты. Йөргән юлың гел хәерле булсын, балакаем минем, күз нурым. Фәрештәләр булсын иңнәреңдә, ак канатым, нәни кышчыгым. Син үсәрсең, канатларың ныгыр, дөнья киңлегенә очарсың. Кайткан саен канатыңны җәеп, сагындым әнкәй дип кошарсың. Тәүфыклы бул, инсафлы бул, бәхет булсын синең юлдашың. Игелекне, изгелекне таны, акылың тапсын, кыйбласын. Кадерле Айсылу Газинуровна, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Sesiyim sina bulak iten. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam. Var kaygılar ıştı jilerge. Birinci karашың, hem senin tavışın sihirledi ömürge. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam. Var kaygılar ıştı jilerge. Birinci karашың, hem senin tavışın sihirledi ömürge. Birinci sözlerin, şımırtay gözlerin, İslerimde, bugün de
Kileli karşıma yılmayıp hem gülüp kullarını tutup Sin tuğaçta balam seni kulga alam Var kaygılar ıştı jilerge Birinci karışın hem senin tavışın Sihirledi ömürge Sin tuğaçta balam seni kulga alam Var kaygılar ıştı jilerge Birinci karışın hem senin tavışın Sihirledi ömürge Sin ağına bəxtli bu balam jiride Kullarını suzub min rəhmətlər uqdub Kileli yanıma Sin tuğaçda balam seni kulga alam Var kaygılar ıştı jilerge Birinci karışın hem senin tavışın Sihirledi ömürge Sin tuğaçta balam